إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән адәм балаларын иксез-чиксез ризыклар белән ризыкландырып, нигъмәтләндереп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә безнең өчен бөтен эшләребездә үрнәк булып торучы Аллаһ илчесе, сөекле Расулебез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы изге айда тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылып, Кылган изге гамәлләребез белән бер рәттән кабуллардан кылып, кыямәт көннәрендә хисап бирелә торган, җавап бирелә торган көндә һәр барчаларыбызга да үзенең рәхмәтенә, ризалыгына, җәннәтләренә ирешүләрне насыйп итсә иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә кешеләр мәхшәр мәйданында эссе кояш астында басып торган вакытта кайбер кешеләрне үзенең күләгәсенә кертә. Кайбер кешеләрне үзенең күләгәсенә кертеп рәхәтләндерә. Кыямәт көнендә җәмәгать кешенең кешеләрнең баш өстендә бер миль ераклыгында кояш булачак. Кешеләр тиргә батачаклар. Бик нык мәшәкать, авырлык күрәчәкләр шул вакытта басып торган вакытларында. Ләкин Аллаһ Тәгалә шушы кешеләр арасыннан үзенә якын булган җиде төркемне сайлап ала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сахих булган хәдистә әйтте, сәбгатун җиде төркем кешене Аллаһ Тәгалә шушы мәйданнан аралап алып, үзенең күләгәсенә кертәчәк ди. Яумә ла зилла илля зиллуһ. Бүтән күләгә юк. Бернинди агач, бернинди тау, Бернинди өй, дивар, ягъни стена, беркая да ышыкланырга урын юк. Иллә мәгәр бер күләгә бар, ул Аллаһ Тәгаләнең күләгәсе, гарш күләгәсе. Яумә ла зилла илля зиллу. Менә шушы җәмәгать җиде төркемнең берсе. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешә торган, бу инде билгеле, Аллаһ Тәгалә аны яратып, үзенең күләгәсенә кертә. Ни өчен? Чөнки шушы кеше үзенең ризалыгы өчен генә гамәл кылган. Алар җиде төркемдә аның ризалыгы өчен генә гамәл кылучылар. Шуларның берсе җәмәгать бүгенге вәгазебезнең темасы. Раҗулун тасаддака бияминихи хәтта әхфәһә ган шималихи ма тунфику яминуху. Ул шундый кеше. Уң кулы белән биргән садаканы сул кулына күрсәтми торган кеше ди. Садака бирә торган кеше хәтта шуның кадәр аны яшерә, хәтта аның сул кулы да белми, ягъни бүтән кешеләр генә түгел, ягъни ул инде сул кулы аны күрми дигән сүз, сул кулына күрсәтмә дигән сүз, ике кулың белән бирмә дигән сүз түгел. Аны беркем дә белми, ди, Аллаһыдан кала. Һәм ул аны яшерә, ди. Сәхабәләр җәмәгать садака биргән вакытта шул хәтле яшерә торган булганнар, фәкыйрьләргә садака бирә торган вакытта без аны җәмәгать инде акча дип кенә уйлыйбыз күп вакытта. Әлбәттә, алар мәчеткә кергән вакытларында фәкыйрь кешеләрне белгәннәр һәм аяк киемнәренең кая куелганын карап торып, аяк киемнәренең эченә яшереп китә торган булганнар. Һәм инде мәчеттән чыккан кеше аяк киемен кигән вакытта аны күрә торган булган. Беркем дә белми. Иллә мәгәр Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Менә җәмәгать шушы садака бирүчеләрне Аллаһ Тәгалә минем ризалыгым өчен, минем генә күреп торганымны белеп, тоеп, сизеп садака биргәннәрне Аллаһ Тәгалә үземнең күләгемә алам ди. Моның турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәбәр итә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә шушы бәндәне күләгәсенә ала икән, җәмәгать, ул кешегә бит инде җәннәт дигән сүз. Шуңа күрә без ул хәдисне дә җәмәгать күп ишеттек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хөрмә турында әйткән хәдисен. Иттакун нара вәләү бишикки тәмратин. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, менә хөрмә белән авыз ача торган ай. Бер генә хөрмә белән булса да. Бөтенебез дә хәтта авыз ачтыра алабыз. Тәрәз төбенә, шушында авыз ача торган җиргә бер генә кечкенә генә коробка бер хөрмә китереп куеп булса да, бөтенебез авыз ачтырган булабыз. Туйганчы ашату дигән сүз түгел, җәмәгать. Садака. Ярты хөрмәнең яртысын булса да ди, биреп булса да ди, җәһәннәм утыннан сакланыгыз ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кыямәт көнендә адәм баласы ди Аллаһ Тәгалә белән сөйләшер. Ма минкум мин ахадин илля сәюкәллиму раббуху. Ләйсә бәйнәһу ва бәйнәһу тәрҗүмән. Тәрҗемәсез ди. Һәрбер кеше сөйләшер, ди. Аллаһ каршында. Карый адәм баласы уң ягына гамәл. Сул ягына карый гамәл. Алдында карый җәһәннәм. Алдында җәһәннәм тора. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, шушы ике арага ди, берәр барьер куегыз ди, киртә куегыз ди, җәһәннәмгә кермәс өчен ди. Пәйгамбәребез шуңа күрә саллаллаһу алейһи вә сәлләм Бәни Исраилдагы, ягъни яһүд халкыннан бер бозык ир-атны, гөнаһлар эшләгән, зур гөнаһлар эшләгән ир-атны, икенче хәдистә хатын-кызны ни сәбәпле гафу итте? Бу хәдисне Әбу Һурайра китерә һәм анардан сораганнар, шушы хәдиснең ахырында сәхабәләр сораганнар, Эй Аллаһ илчесе, безгә хайваннарга изгелек иткән өчен дә әҗер бармыни дигәч, һәрбер хайван өчен, һәрбер җан иясе өчен әҗер ди. Бер кеше ди, сахрада барган вакытта, сусаудан үләр дәрәҗәгә җитеп, Коега кое таба, ташландык кое. Төшеп суын эчә. Чыкса карый бер эт әлсерәгән. Үләргә җитешкән. Шуның кадәр аны кызганып, бу эт тә минем шикелле азаплана бит дип әйтеп, киредән коега төшеп, галошынмы, аяк киемен салып су тутырып, аны авызына кабып, мең газап белән үрмәләп, өскә үрмәләп, кире чыгып, эткә су эчерә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә. Шәкәраллаһу ләһу вә гафар. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә аны, ди, шушы, ди, гамәленә, ди, шөкер итеп, ди, кабул итеп, ди, аны гафу итте, ди. Акча түгел, җәмәгать, су. Бер сәхабә килгән Сәгъд ибн Убәдә радияллаһу анһу. Эй Аллаһ илчесе, ди. Әнием вафат булды, ди. Әнием вафат булды. Әнием өчен садака бирә аламмы дип сораган. Әнием өчен. Әлбәттә, ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Кемнеңдер әнисе үлгән, кемнеңдер әнисе вафат. Алар өчен садака бирә алабыз. Теге сәхабә кабатлап сорый, Әй Аллаһ илчесе, ә нинди садака хәерле? Сакуюл маи, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм, су эчерү ди. Кешеләргә су эчерү. Ә бу хәдистә эткә су эчергән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм эткә су эчергән өчен Аллаһ Тәгалә гафу итте ди. Әгәр дә мөмин мөселманнарны су эчерсә. Әгәр дә без шушы су белән бергә тагын нәрсәдер бирсәк, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын гына өмет итеп, шуны эшләсәк, бу садаканы Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кабул итә. Ул ди, кабул итә ди, сезнең ди, садакагызны ди, яхшыны гына ди, хәләл кәсеп. Һәм ул аны ди, кечкенәлегенә карамый ди. Ул аны үстерә ди, абзарга ябып үстергән таегызны симерткән шикелле ди үстерә ди. Кабул итә дә ди, кулы белән кабул итте һәм ябып, ашатып, симертеп үстергән тай шикелле ди хәдистә килә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Хәтта якуна мислул җәбәл, хәтта ди тау хәтле булганчыга хәтле ди үстерә. Шуңа күрә бу җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең юмартлык кыла торган ае бу, юмартлык ае. Габдулла ибн Аббас әйтә, иң юмарт кеше иде Аллаһ илчесе ди. Ә бигрәк тә юмартланып китә иде ди Рамазан аенда ди. Һәр көнне, чөнки аның янына Җәбраил фәрештә килә ди. Һәм Коръәнне укып, Пәйгамбәребез анарга тапшыра экзамен. Һәр көнне Рамазан аенда Җәбраил фәрештә килә һәм пәйгамбәребез аларга Коръәнне укый, тапшыра, ничек укылырга икәнлеген. Һәм шушы көннәрдә ди, шушы айда ди, шушы көннәрдә Рамазан аеның көннәрендә ул ди искән җил шикелле юмартлык кыла иде ди, уңга, сулга, тегендә, монда, бөтен тирә-юньгә. Иң юмарт кеше һәм Рамазан аенда тагы да юмартлана иде. Бу җәмәгать Рамазан аенда, димәк, изгелекне, юмартлыкны, садаканы мөмкин кадәр күп кылырга кирәк дигән сүз. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, хәтта ди, садакагыз ди сезнең ди Дәү авыруларыгызны дәвалый, ди. Кайбер кеше, җәмәгать, йөзәр мең сум әллә нинди клиникаларга түләп, авыруны дәваларга теләп әллә кайларга бара. Ләкин шәфа, шифасы, пәйгамбәребез әйтә, садакада, ди. Бер вакытны имам Әл-Хакимнең битенә шеш чыга, язва. Ул эренли, каный, азаплана, биттә бит җәмәгать. Анарга киңәш итәләр. Үзе шикелле, бу бит хәдис галиме, хаким. Анарга киңәш итәләр икенче галимнәр, садака бир. Сулы ит. Үзенең янында, өе янында җәмәгать су җыела торган бер, әйтик, резервуар ясый, әйтик, колонка. Һәм шушы резервуарга су тутыра торган җиргә ул еракка барып су алып килеп шушында тутыра, ә кешеләр якыннан гына алалар. Бер атна вакыт узмый, бу җәмәгать сахих кысса. Бер атна вакыт узмый, язвасы төзәлә. Авыруларыгызны садака белән дәвалагыз. Икенче кеше Абдуллаһ ибн Мубарак, шулай ук хадис галиме, галимнәреннән. Абдуллаһ ибн Мубарак янына бер кеше килә, аягында була шеш. Зарлана, эй имам, җиде ел буе ди азапланам ди, киемем пычрана ди, ятсам ди, постелем пычрана ди. Азап, газап. Рәхәт түгел ди, шуңа азапланам ди. Нишләргә? Абдулла ибн Мубарак шушы киңәшне бирә. Бар, ди, кешеләргә, ди, су кирәк булган, ди, кайсы җирдә, ди, су, ди, суга, ди, кешеләр мохтаҗ, шушы кешеләр янына бар да, ди, анда, ди, бер, ди, кое казы, ди, яки, ди, аларны сулы ит, ди, суга тиенсеннәр, рәхәтләнсеннәр, ди. Суга мохтаҗ булган урынга барып, шушы кешеләрне сулы итә бу кеше. Бер атна-ун көн узмый, җиде ел буе язвасы эренләп, гнойлап, азапланып яшәткән шушы язвасы, шушы шеше атна-ун көн эчендә юкка чыга. Җәмәгать, кайвакытта кешеләр әллә кайларга баралар дәваланырга. Ә дәвасы аның янәшәдә генә була. Кызганмый дәва өчен йөзәр меңнәрне, ләкин садака өчен күп тә кирәкми. Ләкин ният кылырга кирәк, Эй Раббым, шушы авыруымнан котылырга ярдәм бир, шушы садакамны сәбәп ит, дип әйтеп, дога кылып ниятләп бирергә кирәк. Шуңа күрә, җәмәгать, садака ул Аллаһ Тәгаләнең ачуын сүндерә торган, яман үлемнәрдән саклый торган, кыямәт көнендә җәһәннәм газабыннан пәрдә була торган гыйбадәтләрдән, гамәлләрдән. Шуңа күрә садака биргән кешеләргә дә дога кылабыз. Әй Раббым, яки үзебез дога кылабыз, әй Раббым, шушы садаканы, шушы изгелекне җәһәннәм газабыннан пәрдә кылсаң иде. Аллаһ Тәгалә җәһәннәм белән ике арага пәрдә кора һәм җәһәннәмне күрсәтми дә, саклыячак та шушы адәм баласын. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да мөмкин кадәр, мөмкин кадәр изгелекләрне кылып, садакаларны биреп, Аллаһ Раббыбызның ризалыгын өмет итеп, шушы гамәлләрне, гыйбадәтләрне кылып яшәргә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Икенче җәмәгать бер гыйбрәтле кыйсса бар. Бер эссе илдә яшәүче кеше үзенең әнисенең хәлен белергә бара. Әнисе шифаханәдә аңын югалткан килеш комада ята. Даими рәвештә барып хәлен белергә барган вакытта бер вакытны ди кердем ди заправкага бензин салырга машинага. Шул вакытта бензин салып яткан вакытта ди, күрдем ди, бер песине ди, үзенең балалары белән ди. Сусаудан ди интеккән ди, интеккәннәр. Нишләргә белмичә. Бу инде Сауд Арабстанында. Шул вакытта бу кешенең мәрхәмәте килеп, әлбәттә, мәрхәмәтле кеше барып кибеткә кереп су алып чыга. Савыт белән су алып чыга һәм аны ертып, пластик савытны ертып, шушы песиләр каршысына куя. Шуның хәтле ди, каты эчтеләр ди, үләр дәрәҗәгә җиткәннәр ди. Шушы хайван. Пәйгамбәребез әйтте, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, һәрбер җан иясенә изгелек итүең ди, әҗер савап ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шушылай иттереп бу машинасына утыра да китә, әнисе ята торган палатага керә, әнисе бит комада. Юк әнисе, йөрәге жу итеп китә, үлгән ахры моргка күчергәннәр ди. Сорый табибтан, әниеңнең хәле яхшырды, ди. Кинәт кенә яхшырып китте, ди. Без аны общий палатага күчердек, ди. Кереп китә палатага. Әнисе елмайган. Әнисе, эй улыкаем, эй балакаем. Җәзәкаллаһу хайран. Сиңа Аллаһның рәхмәте булсын. Синнән Аллаһ риза булсын. Сине Аллаһ җәннәтле итсен. Дип дога кыла. Сөйләшми торган инде әнисе ничә айлар буе сөйләшмәгән, әнисен сөйләшкәнен күреп исе китә. Һәм әнисенә дәшә, нәрсә булды, син бит комада идең, аңсыз ята идең, дигәч, әнисе әйтә, Аллаһ Тәгалә, ди, синең, ди, песиләргә су эчергәнең өчен, ди, мине, ди, аякка бастырды, ди, уятты, ди. Ничек соң син минем песиләргә су эчергәнемне күрдең, синең яныңда идем, улым, ди. Песиләргә су салганың салган саен, алар эчкән саен, ди, минем хәлем яхшырды, ди, һәм Аллаһ Тәгалә миңа сәламәтлек бирде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә авыруларга садака сәбәпле шифа бирә. Менә бу җәмәгать гыйбрәтле кыйссадан без үзебез дә һәм башкаларга да сөйләп гыйбрәт алдырырга тиешлебез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең садакаларыбызга мохтаҗ түгел. Ул садакаларыбызга без мохтаҗ. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы вәгазьләрдән, шушы аятлардан, шушы хәдисләрдән гыйбрәтләнеп, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең ризалыгы өчен гамәлләрне, гыйбадәтләрне ихласлык белән кылып яшәргә һәр барчаларыбызга да насыйп итсә. Инна Аллаһу ва мәләикәтәһу юсаллуна аля наби. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم.